Галимжан Ибрахимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының фәнни казанышлары күргәзмәсе. Бу саллы хезмәтләренең бер өлеше генә. Сүзлекләр, әдипләр иҗаты, тарихи җыентыклар. Соңгы 5 елда гына институт 288 исемдәге китап бастыра. Это единственный в мире и один из ведущих академических учреждений России, в котором 85 еллык тарихы булган институт бүген татар филологиясе һәм сәнгатен өйрәнүдә төп фәнни үзәк булып тора. Ул 1939 елның октябрендә ТАССРның халык комиссарлары советы карары белән оешкан. Төп бурычы тел өлкәсендә фәнни тикшерүләр алып бару һәм кадрлар әзерләү. Институтта 85 ел дәвамында Татарстан Республикасының гуманитар академикларының югары белемен иҗтимагый сәясәт тормышын үстерүгә зур өлеш керткән 600 фәнни хезмәткәр эшләде һәм иҗат итте. Институт галимнәре татар грамматикасы, лексикологиясе, татар әдәби теле тарихы кебек хезмәтләр әзерләп чыгара. Халык иҗатын өйрәнә, экспедицияләр вакытында ачышлар ясый, татар теленең 6 томлы аңлатмалы сүзлеге дәүләт премиясенә лаек була. Мондый дәрәҗәгә ирешү институт тарихында моңарчы булмаган казаныш, 70 мең сүз һәм 10 мең фразеологизм тупланган. В перспективе нашей совместной работы Татарстан хөкүмәте татар телен саклау буенча институт белән уртак эшчәнлекне дәвам итәчәк. Хәзер татар дөньясы дигән пособие әзерләнә. Фәнни җыентык Россиядә һәм дөньяда республика үсеше тарихына багышланачак. Институтның милли мәгариф үсешенә керткән өлеше зур. Бүген аның белгечләре төзегән дәреслекләр федераль исемлектә тора. Алар буенча мәктәпләрдә белем бирәләр. Фән белән генә шөгыльләнмиләр, шул фәнне мәктәпкә кертергә, халыкка җиткерергә. Безнең китап киштәләребездә менә институтның галимнәре язган китаплар, дәреслекләр алар ятмыйлар, аларны алып бетерәләр. Форумда Азәрбайҗан, Казакстан, Кыргызстан, Үзбәкстан һәм Россия төбәкләреннән вәкилләр катнаша. Безгә хезмәттәшлек кызык. Федераль үзәк белән ул беренче чиратта әлбәттә Мәскәү, Санкт-Петербург фәнни оешмалары һәм инде югары уку йортлары һәм инде безнең күрше төбәкләр. Чит ил галимнәре Татарстан институты белән элемтәләрне ныгытырга җыена. Казакстан кадрлар җәлеп итү һәм төрки халыкларының топонимикасын өйрәнү буенча уртак проектлар булдырырга тели. Теге бер, теле бер тускан халыкбыз. Институт коллективына Лейла Фазлыева Татарстан рәисенең рәхмәт хатын галимнәргә дәүләт бүләкләре тапшырды. Алия Сабирова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.